Республика білім беру учреждениеләрендә капиталь ремонт үткәрү программасы кысаларында Баланлы төп гомуми белем беру мәктәбендә төзекләндерү эшләре гөрли. Программа буенча бүленгән финанслар түбә ремонтлау, тәрәзәләрне алыштыру, эчке инженерлык коммуникацияләрен яңарту, керү төркемнәрен ремонтлауны күздә тота. Идәннәргә керамик плитка җәйелә, утлар алыштырыла. Инде яңалык клуб мәктәпкә кертелә. Мәктәп инде безнең хәзер күп функцияле үзәк була. Моның içində мәктәптә 9 еллык класслар, авыл китапханәсе, авыл җирлеге офисы урнашкан иде. Хәзер инде менә әйткәнемчә клубны да мәктәпкә кертәбез. Бу инде бергә эшләргә уңай булыр. Мөслим төзүчеләр оешмасы хезмәткәрләре биредә такта идәнне керамик плиткага алыштыру, диварларны штукатурлау, тәрәзәләрне алыштыру белән мәшгуль. Мәгариф идарәсе башлыгы Рафаэль Демидов сүзләренчә, класс бүлмәләренә линолеум җәю, яктырткычлар алмаштыру каралган. Бина металл сайдинг белән матур итеп тышланачак. Шулай ук асылмалы түшәм, бүлмә ара ишекләр урнаштырылачак. Иминлекне тәэмин итү максатында бина янгынга каршы система белән җиһазлау да узачак. Башлаган колачлы эшләрне уку елы алдыннан тәмамларга җыеналар. 1 сентябрьне укучылар һәм мөгаллимнәр яңартылган бүлмәләрдә каршылар дип өметләнергә тулы нигез бар. Менә бу пандемия чирләре үтеп китеп, укучыларыбыз да яңартылган, сөкләндерелгән мәктәпләрдә укый башларлар дигән теләктә калабыз. Баланлы төп мәктәбе танымаслык булып үзгәрәчәк. Заманча мәгариф учреждениесенә хас бөтен шартлар тудыру өчен тырыша төзүчеләр. Авыл яме булган мәктәп бинасын төзекләндерү вакытында һәм сыйфатлы башкарылыр дип ышаныч белдерә баланлылар. Светлана Фазылова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.